Руслан Калимуллин фермер хуҗалыгы 60 башка исәпләнгән заманча җиһазланган терлекләр торагы төзеде. Аны ачу тантанасында район башлыгы Рамил, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Ринат Валиев, авыл җирлекләре башлыклары һәм фермерлар катнашты. Мөсимдә туып үсеп, мөсимдә эшләү ул зур батырлык инде. Мөсимгә суйын авылда керә, мөсимдә керә, авылларда керә. Чөнки бүген бик азларыбыз гына шундый балаларны тәрбияли. Шуңа күрә мәдәрәсә үзегезгә рәхмәт. Шундый эш сөючән балаларыбызны тәрбияләгәнгә. Бүгенге көндә инде җирлегебездә менә Руслан зурлап 60 баш сигез савынма сарарга алынды. Аларның бүгенге көндә 80 баш актөрымда бар. Сезнең белән булган бар инде ул торакларда астагы торакта. Монысы инде менә бу яңа торак сыер савын сыерларга дип корылган торакларның берсе. Алар дәүләт программасына кирип субсидия алдылар. Дәүләт ярдәме. Район башлыгы әлеге комплекска юл салуны да уйларга киңәш итте. Кунаклар бина эшенә уздылар. Биредә савын бүлмәләре, терлек тораклары белән таныштылар, аларның җиһазланышын карадылар. Русланның яңа торагында исә 46 терлек тәрбияләнә, аларның 22-се савын сыерлар. Районда узган ярминкәләрдә дә, якын тирә шәһәрләрдә дә Калимуллиннар тәкъдим иткән итне бик яратып алалар. Метре юлына колхоздан калган иске торакларын алып терлекчелек юнәлешендә эшләп килүче Рәшит Миңнегалиев исеме дә райондашларыбызга яхшы таныш. Моңа кадәр ул иске торакларны төзекләндереп эшләсә, быел 100 башка исәпләнгән өр-яңа ферма сафка бастырды. Бүгенге көндә Кечтәбенең 68 баш сыеры, моны инде хәзер условиесе бар инде 100 башка тутырып, шушында матур иттереп эшләргә инде. Икенче елга да лавишта откормга керәм ди. Анда инде тагын грантка катнашырга да инде шулай ярдәм итә. Район башлыгы Рамил Миңнегалиевларга уңышлы эшләр теләде. Дәүләт ярдәме булды. Инде президентка рәхмәт итәсем килә, авыл хуҗалыгы министрлыгына бар шундый грантларны бирү әлбәттә күп түгел инде ул. Күбрәк булса инде ул районга да файдасы күбрәк булыр иде. Но инде менә үзегез шул тәвәккәлләр белән эшләргә башлагансыз икән, ул инде бик зур эш. Моның инде хәзер шул җимешен татып эшләргә генә насыйп булса. Рәшит Миңнегалиев ирешелгәннәр белән туктап калырга җыенмый, киләчәктә симертү төркем эшендә торак төзергә ниятли. Җирлек башлыгы да авылларда эшмәкәрләрнең булуы җирлек эшчәнлегенә уңай тәэсир итә дип билгеләп үтте. Авыл җирлеге инде ул эшчән кешеләргә бай. Безнең хуҗалыкларда, ташландыкларда менә күрәсез кире яңартылып, дәүләт ярдәме белән гаилә фермалары, КФХ, кошчылык белән шөгыльләнгән фермалар күп. Безнең инде эш уртаклык эшлибез инде. Миңа ярдәм кирәк булса, килеп ярдәм сорасак баш тартканнары юк. Бәйрәмнәрдә дә өлеш чыгаралар. Аллаһ шөкер инде менә бүген бу ферманы ачтык. Безгә инде бу зур куаныч. Җылы рәхәтендә бу иске фермаларда интектек бик нык аппаратлар катып. Монда инде җылы аппараттар катмый. Шуллар инде сыерлар ягына минем инде начаррак инде картайдылар да инде. Шуңа тоналар алып азрак тагы эшләргә. Эшчән кеше имәндә, ялкау кеше яфрактай диләр. Җирлегебездә имәндә егетләр булганда авылларыбызның киләчәге булыр. Фәридә Ганкинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.